Абдулла Алиш. Құйрықлар. Бұрын заманда юаш хайваннарның, йыртқыч жануарларның құйрықлары бөтенләй булмаган. Кешнәүче ат та, мөгрәүче сыер да құйрыгы белән чебен кумаган. Шаян тиен дә шикләвекләр ашап, ботактан ботакка сикереп уйнамаган. Хәйләкәррәк йырткычлар җыелган барысы да бергә құйрык алып калу турында киңәшергә. Ак түшле саесканнарны чакырганнар, аларга да зур йомыш тапшырганнар. Сез, ак түшле саесканнар, туры юлдан адашканнар, ышыгыз да китегез, еракларга җитегез. Бийик-бийик тауларга, шаулап торган урманнарга, ямь-яшел болыннарга, җырлап аккан суларга безнең сүзне илтегез дигәннәр. Юаш хайваннарны, йырткыч жануарларны чакырыгыз, үткәргәч караңгы төнне, менә фәлән көнне, томан беткәч тә, кояш күтәрелгәч тә, карт имән янында өлешәчәкләр диегез койрык. Менә сезгә шул безнең бойрык дигәннәр. Усал йырткычлар, бишәү, унау, яудырганнар бер юлы сорау. Бу нинди бойрык? Нәрсә соң ул койрык? Ул нигә кирәк? Әйтегез әле тизрәк дигәннәр. Хәйләкәр төлке, өлешәләр икән, барып алыйк. Яраклылармы икән, үлчәп карыйк. Нәрсәгә кирәк икәнен соңыннан белербез, бәлки күбебез сөенербез дигән. Үткәргәч караңгы төнне, шул билгеләнгән бер көнне йырткычлар койрык алырга карт имән янына барырга юлга чыкканнар. Кайсы үрмәләгән, кайсы йөгергән, кайсы чапкан. Кыр куяны үзенең тунын чистарткан, тәпиләре белән битен юган, ул да карт имән янына барырга җыенган. Чыгам дип оясының ишеген ачкан, ләкин көчле яуган яңгырга чыдамаган, кире оясына кирип качкан. Оясында озак утырмаган зур колак куян, дөп-дөп басып килгән аяк тавышын ишеткән, карамыйча яңгырга йөгереп тышка чыккан. Агач куышына кирип утырган да ерактан килүчене карарга тотынган. Агачлар куркышып чатнаганнар, үләннәр үкерешеп шаулаганнар, кулына тотып таяк, киләдер теге кәкре аяк дип уйлаган куян, чыннан да шулай булып чыккан. Куян килүчегә сүз кушкан. Аю бабай, башкалардан артка калмыйсыңдыр, үзеңә койрык сайлыйсыңдыр. Шунда миңа да нинди генә булса да бер койрык алып кайта алмассыңмы икән дигән. Әгәр дә онытмасам, алып кайтырмын. Авыр эшмени ул дигән аю. Ярарын ярар, шулай да аңа ышанып булмый дигән куян. Аю бабай инде картайган, зихене дә таралган. Онытыр вәгъдәсен, аннан табыр хәйләсен, тагы да кемнән булса башка берәүдән үтенергә кирәк дигән куян. Тагы кемдер дөп-дөп итеп басып килә. Үлән әз генә селкенә. Төлке йөгереп килә. Бу эш түгел көлке, апакаем төлке, үзем бара алмадым ахры инде, койрыксыз калдым. Карт имәнгә барасыңдыр, үзеңә койрык аласыңдыр. Сиңа бу зур үтенечем. Бойрык дип уйлама. Алып кайтмассыңмы икән миңа бер койрык? Ярый, һич хафаланма. Берәүгә дә зарланма. Куян дустым сорады диярмен, койрыкның менә дигәнен алып кайтып бүләк итәрмен. Туның белән бер төсле булыр, әллә кайдан ук күренеп торыр. Төлке барысын да соң юлга чыкса да, куян янында шактый тукталып торса да, иң туры юллар табып, бар көченә чабып, карт имән янына иң алдан барып җитә. Койрыклар белән карт имәннең ботаклары тулган. Һәр ботак сайын бер койрык асылынган. Җеп шикеллеләре дә
алтын йон белән капланганнары да, кара һәм аклары да, кәкреләре дә, турылары да бар да бар. Җыелган йырткычлар аларны күреп хайран калалар. Башларын кыңгыр салалар, көтмичә бернинди буйрыкны беренче булып төлке сайрый койрыкны. Миңа менә шушысын, мамыклысын, йонлысын ди. Башкалар йоклап кала, ул үзенә менә дигән бер койрыкны сайлап ала. Төлке әйләнә дә тулгана, койрыгы да бергә булгана. Сыерның да койрыгы яхшы, бүренең дә начар түгел. Тиен дә койрыктан уңган, сикерсә пружинадай булган, йокласа юрган. Фил һаман да бер урында тапталып йөргән, күпләрнең тәпиләрен изгән. Ул селкенгәнче, килеп җиткәнче, иң кыска койрыклар гына калган булган. Фил үз язмышына үзе үпкәләгән, борынын түбән салган. Шуннан бирле аның борыны салынкы булып калган. Аю юлда умарталыкка очраган, туйганчы бал ашаган, шуңа күрә койрык алырга да соңга калган. Шулай да бер нәрсә тапкан. Тире кисәген койрык итеп таккан. Кыр куяны койрык алып кайтучыларны көткән, оясында ятып та аптырап беткән. Ахыр чиктә түзмәгән. Кайсын булса да берсен очратырмын диеп юлга чыгып киткән. Әнә еракта алпан-тилпән кайтучы аю күренгән. Куян шатланып, әйтерсең канатланып, аюга каршы йөгергән. Аю бабай, онытмадыңмы? Менә дигәнен алып кайттыңмы? Дигән. Кит әле моннан, ялкау куян, үзең бармагач, армагач, талмагач, каршыламагач, сугышмагач, тик утырып кына койрыклы булып буламы соң? Юләр, мин менә йөгерә-йөгерә барып та, үлә язганчы арып та, менә шушындый кыска койрык кына эләктерә алдым, дигән аю куянга. Аю мескен куянны тиргәгән дә киткән, куян башкаларны көткән. Төлке апакай, богалмакай, ул гына алдамаса алдамас, әгәр койрык алып кайтса китереп алдыма салса, бүләк итәм бер каз, дип уйлаган куян. Тау битенә ныклабрак күз салса, төлке килә баса. Куян чакырганны көтмәгән, нитмәгән, аның каршысына барып баскан. Апакаем, богалмакаем, миңа дигән койрыкны биреп калдыр, мине шатландыр, дигән. Син генә идең минем башымда, әллә нинди җайсызлыклар чыкты каршыма. Син менә күз сал әле, кызыгып кал әле. Йомшак кына, мамык кына, үземә менә дигәнне эләктердем. Хәер, шуның аркасында күп мал бетердем, дигән төлке. Шул сүзләрне әйтеп, күз уйнатып, куян борыны янында койрыгын болгап, төлке көлеп торган. Куян койрык көтеп бик зарыккан булган. Мескеннең күңеле тулган. Менә кирәк булса, туганнар барысы да мине онытканнар дип елап ук җибәргән. Күңелсезләнеп утырганда, тирә-ягын күз яше белән тутырганда ишеткән куян. Вау да вау, мырау да мырау. Борылып карый, карый да, менә монысы ярый. Эт белән мәче ду килеп сугышалар икән. Эт, минем койрык иң яхшы, дигән. Мәче аркылы төшкән, минеке ише дөньяда да юк, дигән. Тартышканнар да тартышканнар, әүмәкләнә торгач, сугышның очы чыга. Мәченең койрык очы өзелеп чыга, мескенем куркуыннан агач башына ук менеп китә. Өзелгән койрыкны җил тәгәрәтеп, куян оясына илтә. Куян аны үзенә койрык итә. Шул көннән башлап, мәче белән эт арасындагы бу ызгыш мәңгелеккә китә. Шуның белән әкият тә бетә.